Яни хәлләр итим, көтәргәме нишлим? Бирсәң иде бер җавап, элеккечә ярсып, күңелләрем ташып, яратам сине кабат. Көндә сине көтәм, сагынып бетәм, син дия тибә йөрәк. Эх, беләсең микән, берәүдә юк бүтән, синнән дә кирәгрәк. Көндә сине көтәм, сагынып бетәм, син дия тибә йөрәк. Эх, беләсең микән, берәүдә юк бүтән, синнән дә кирәгрәк. Хыялымда һаман якыная барам, йөгерәм сиңа таба. Сыным әллә Ходай, була икән шулай, сөюдә кабатлана. Көндә сине көтәм, сагынып бетәм, син дия тибә йөрәк. Эх, беләсең микән, берәүдә юк бүтән, синнән дә кирәгрәк. Элеккечә өзелеп, сагынасың кебек, үзеңдә мине һаман. Әйтмәсәң дә беләм, күзләреңнән күрәм, юк инде онытмаган.